Яткарым кичиттербиз. Концерт быть. Күн сайын фониатрга йөрибез менә шулай. Нефтекамскида чист тарттык. Монда хәзер заливаем. Тамак төбенә. Нет. Она инде шундый зур евролап китә хәзер. Боже. Давай, Яткарым, держись. Привычное дело уже. Зорламали Яткарымны син җитәргә килгәннәр монда. Кызлар монда килеп җитте уже. Мен атыштамайм. Yok, мен не фотогеничный. Алла берсә, менә терләсең, Алла берсә. Но только 3 тапкыр аларга куштылар бит. Бүген беренче көн генә Яткарымны, әле тагын бар. Иртәгә яркәйдә медсестра табасыбыз була, кызлар. Бармы медсестра иртәгә яркәйдә куярга? Природа искиткеч просто. Юлдагыларга газаптыр, конечно.